Нәҗип абый, бүген нинди биремнәр булачак конкурста? Бу матур язу конкурсында гади генә биремнәр, билгеле бер аятны матур итеп өч төрле почерк белән язу. Нәсых почеркы, теге иң киң таралган һәм җиңел укыла торган, мәсәлән, Коръән шушы почерк белән языла. Аннары икенче инде сәнгати почерк, бу бизәү эшләрендә күп кулланыла, сүз почеркы. Әз генә арада күп текстларны сыйдыра ала торган почерк бу. Аннары тәгълик яки нәстәгълик дип атыйлар аны, икенче төрле фарсы язуы дип атыйлар. Менә шушы өч төрле нигездә өч төрле почерк белән алар шушы текстны язачаклар. Бүген менә аларга Ихлас сүрәсе бирелә, кыска гына сүрә, шушы сүрәне язачаклар. Әлбәттә, менә каләм тотарга өйрәнү, нигезләрен өйрәнү әллә ни авыр түгел. Ләкин инде чын сәнгати язу аның өчен еллар кирәк, әлбәттә. Аның өчен мәктәп үтәргә кирәк, һәр көн эшләргә кирәк. Мастер булу өчен, оста булу өчен инде, әлбәттә, остаз да кирәк аның өчен, билгеле бер сине җитәкләп баручы кирәк. Элек-электән көнчыгышта шундый остазлар булган, үзләренең белемнәрен тапшырганнар һәм силсилә булган, чылбыр. Менә шушы осталык язуы остаздан остазга тапшырылып килгән. Бездә аның әле теге материал мөмкинлекләре дә аз, мәсәлән, каләмнәр бездә җитешми, камыш каләмнәр юк диярлек. Аннары металл каләмнәр дә хәзер чыгарылмый. Металл каләмнәр белән дә язып була тиешенчә. Мин үзем менә шушы студентларымны металл каләмнәр белән язарга өйрәттем. Менә безнең элекке конкурсларда катнашкан шәкертләрнең кайберләре инде мөстәкыйль рәвештә эшлиләр, күргәзмәләрдә катнашалар. Тәзхиб белән дә шөгыльләнәләр алар. Тәзхиб ул орнаментация, бизәкләү. Ул шулай ук каллиграфиянең бер өлеше санала. Әле бит аны каллиграфияне матур итеп бирергә дә кирәк. Кем әйтмешли, французлар әйтмешли, не важно блюдо приготовить, важно его преподнести диләр име. Шуның шикелле әле монда аны матур итеп бизәкләп, теге татарча бизәкләр белән бирә дә белергә кирәк. Менә бу да шуңа карый. Безнең менә шундый осталарыбыз бар хәзер, Аллага шөкер. Оста каллиграф булу өчен нәрсә таләп ителә? Оста каллиграф булу өчен, әлбәттә, эшләү, туктаусыз эшләргә кирәк, күнегергә кирәк, осталардан өйрәнергә кирәк, үзеннән оста булган кешеләрдән өйрәнү кирәк. Һәм үзеңнең йөзеңне булдыру. Һәм һәр көнне диярлек эшләргә кирәк.